Ей туган тел, ей матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иңелек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. Ей туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Ей туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне ходам.